Мәңә кискеле улустагы ого хамсаһына улус пырнехелектерин осколаларын түмәнси тигеләхтү келелер. Бәҗиме орта сколадыгар җөһүл бирәйеге олхо килләрен үлә сагылымбыта. Бу бирәйек бастан төрөппүтө кытары үләләбете бит боллагына, билеген бүтүн эхелеккә тахсан үләли турар. Бу бирәйек отта самый көҗүһе ден бу келер көлөне үтчәте итиге болар. Онна беге туз туһунан аракса җыбаккабыт бары бир көләли хатыбыт. Ул курдук ого терилтете ми бу җөһүл бирәйек һинен бир хамый сүрүн кайысканан болар. Манна сүрдә галбах үләгитилләр. Биһиги манна сынаны хатыбыт оголор бәйләрен көктөрүн, көгөләһиннәрен. Ул курдук оголор сүрдә араны проектлары толкуйдан таһараллар. Аны бүтүн осколанан дыйтабыт, бүтүн нәһилеккә дә таһарабыт. Онна улуска даганы ыйтабыт, кыттыһабыт, республикага ме тахкарыттыбыт. Оголор орбиталарынан араран бәйләре үгүс саңа проекттары тәрәһеннәре ытан көктөктүк кытталлар. Осколабыты хигер бәбит школьный отряд правопорядка ян проекттах бытымя. Ол ата булана кас бәһестан 11 класс кадылы класстар бирди дневники жахжаллар онна кас урокайы аманнык урокка сыналары турортадылар. Онна ол түмүгүнөн чепер аксын лучший классный коллективтен конкурска кытталар. Онна кайбыт оголор кубак ылалар. Оннан ол хамы хүрүн диете ян огону ого дисциплинатын берәдеген кетен көрүтә. Инник проект тоққа тухалага диете каттан осенан бу ого сайдан тон осенан үчө түгәр хайдар онна жега үләне оңрута онна үйрәк тахыма үрдүр. Улустагы мәңә кискеле ого хамсаһынын терелтетин салаячта Барьяна Монастырева. Лидерынан Владимир Ларионов атынан Мая орта сколатын 10 классын үйрәнәчтә Наташа Егорова оголор түмән бир сынанан слайдтаран улустагы огону әби юрактагын кинигәр киннәнән үләлиләр. Аттан мәһнә бар мәңә кискеледән именно сплочениягә бу осколалары бараларын мәһәңлас осколаларын бараларын түмән күстах командаң арарында улуста дәренеләре бәбәләрен китә халбур сәһәрәр дигән. Мәгәс килә хыртахына итимәндек оглары китә сплошенный хыртахына ин кихимәндек бәйтә арыллар бәйтә мәндек миниятен ин әтер булар огларга күстәккә тонна дордулла главное. Ага общественный төмсүләрен үләтен ис хохонун сүрүннөр, көгөлөр, түмәр сыллах мәңә кескелә. Саха Республикатын Илтарханын Егор Борисов сәттә сордага белдерелгән, онны тирагаран быелгы яракчылыгар үлә салганар. Мәңә хаңластан Чоранчык ага телестудия туттан Нургияна Ефремова.